Хәерле кич, дуслар! Мин бүген Казан үзәгендә. Менә монда күренеп тора Камал театры бинасы, булганыгыз бардыр. Ә Камал театры бинасы каршында матур Кабан күле. Монда чын татар мөхите. Рәхәтләнеп, ләззәтләнеп йөрим. Ни өчен дисәгез, бүген шундый матур чара булачак. Һәр елдагыча Хәрәкәттә бәрәкәт проекты эшен башлаячак. Монда татар биюләре башкарылачак һәм теләгән һәр кеше килеп татар биюләрен бии ала һәм төрле уеннар уйный ала. Бүгенге программа Әйлән-бәйлән дип атала. Менә шул әйлән-бәйлән Гай Тагиров атаклы балетмейстерыбыз, этнографыбыз шундый матур шәп җыентык ясаган. Без һәр чарабызны аннан уеннар алып халыкка өйрәтәчәкбез. Ләйсән, сез бүген биисез монда. Әйе. Быел беренче тапкырмы сез биюче буларак Юк, катнашасыз? былтырлары да мин катнашкан идем бу проектта. Ничек сезгә биюче буларак халык белән бергә бию? Миңа бик ошый. Халык белән бер булабыз. Мин бик шатмын. Беренче тапкыр мин монда Хәрәкәттә бәрәкәт проектында. Эссе булса да килдем әле. Биеп карыйм, рәхәтләнеп ял итәргә кирәк. Чулпылы кызны күрдем. Исеме ничек? Диана. Диана, ничек сиңа монда ошыймы? Мин дә бик ошыйм. Я просто обожаю танцы и очень хотела именно посмотреть на татарские танцы. Исемем Айгөл, үзем Марий Эл Республикасыннан, тумышым белән. Әлеге проектта мин узган елны катнашкан идем. Бик ошый бу әлеге проект, бик ошый. Мөнәвәрә, экономист булып Казанда укыдым. Себердә эшләдем. Пенсиягә чыктым, ә монда хәзер яшим. Кайдан тектердегез шундый матур күлмәкне? Элгесен кайдан алдыгыз? Борынгы әллә кайчан инде. Бу күлмәккә 20 ел инде. Һәрвакыт шулай матур иттереп киенеп йөрисезме? Аллага шөкер, урамга чыкканда да, потому что гомердә мәңге түгел. Татар әбиләре, татар дәү әниләре ничек киенергә тиеш дип уйлыйсыз? Күбесе матур киенә. Озын күлмәк киеп йөриләр, бик яхшы. Әйе. Ә сез киенергә яратасызмы? Мин бик озын киенәсем килми әле. Әле мин бик тартасым килми. Нигә сез биемисез? Минем аягым авырта. Карарга килдем. Ә сез һәр елны киләсезме? Әйе, теге елны йөргән идем. Үзегез генәме? Дус кызларыгыз белән киләсезме? Үзем генә. Или әни белән киләм, килә идек. Ошыймы сезгә монда? Әйе, ошый. Барысы да бийсез, биймисез. Безнең итәгебез кыска. Без оялабыз. Ничек, сез шундый матур итеп киенгән. Итәгебез кыска. Хәзер кызлар кыска итәктән йөри инде. Йөрергә була, ләкин биергә ярамый. Ә сез? Шулай уктыр инде. Кызлар, сез Казан кызларымы, студентлармы, эшлисезме? Казан кызлары дияргә дә буладыр. Егетләргә әйтәсем килә, матур кызлар белән, татар кызлары белән танышасыгыз килсә, монда килегез. Әнә нинди матур кызлар биемичә, елмаеп басып торалар карап. Хөрмәтле егетләр, кызлар, быел сез мәктәпне тәмамлыйсыз. Без сезне үзебезнең вузга Казан финанс, икътисад, информатика институтына укырга керергә чакырабыз. Мин экономистка укыйм. Безнең институтта дәүләт дипломы тапшырыла. Я учусь по специальности жилищно-коммунальное хозяйство. На время обучения действует отсрочка от армии. Мин үзем торговый дело буенча белем алам. Без монда бер зур тату гаилә булып укып яшәп ятабыз. Барысы да гел ярдәмгә килергә әзер. Әти-әнинең күңеле тыныч дигәндәй. Мин менеджментта укыйм. Институтта сыйфатлы белем алуга һәм эшкә урнашуга гарантия бирелә. Белгәнегезчә, Казанда БРИКС уеннары бара. Туристлар йөри. Күрсеннәр, белсеннәр әле безнең биюләр турында. Шаккатып китсеннәр. Алга! Стоп, Алга! Барыбер менә күпме халык Кабан күле буенда. Бөтенесе бии менә саф татар теле. Шәһәребез үзәгендә татар теле яңгырый, бөтенесе милли биюләребезне бии шундый рәхәт. Сез дә өйдә утырмагыз, биегез менә мин дә хәзер яңа килдем хәзер. Менә монда өйрәтәләр дә, күрсәтәләр. Бәйрәм башланганчы җитеп җылыталар да кешеләрне. Менә рәхәт бит. Күрә. Килегез.